Райондашларыбыз Лейла Зәйнуллина һәм Талия Төхвәтуллина үзләре төшергән "Юк" фильмы белән Кыргызстанда узган "Бир Дуйны Кыргызстан кеше хокуклары буенча халыкара кино фестивалендә беренче урынны яулады. Безнең кино ул документаль кино, аның төп героинясы Илсияр. Теманы без дөресен әйткәндә бик зак сайладык. Без берничә тапкыр очраштык. Лейланың игровой кино төшерәсе килә иде, минем документаль кино төшерәсе килә иде. Без бик зак әйткәндә инде пытались друг друга подкупить. Ләкин менә безнең нәтиҗәдә чисто документаль кинода, чисто игровой кинода булып чыкмады. Нигезендә аның документаль кино, ләкин анда игровой моментлар да бик күп. Бу кино җәмгыятьтә булган шикләр турында. Бу безнең глобаль тема. Инде идеяга караганда ул безнең төп героинябыз бесплодие белән интегә һәм күп еллар бу проблема белән яшәгәндә ул якыннарыннан, чит кешеләрдән күп төрле осуждение сүзләре ишетә һәм фильмда шуның турында сөйли. Иҗат өлкәсе кызлар өчен яңалык түгел. Мәктәп елларында ук алар Ариел бию төркемендә шөгыльләнә. Дуслыклары да шул елларга барып тоташа аларның. Талия укучылар сарае каршында эшләп килүче Нур телестудиясында шөгыльләнә. Шул елларда ук инде төрле фестивальләрдә, бәйгеләрдә җиңү яулап ыстарган кыз киләчәк тормышында журналистика белән бәйли. ТНВ каналы үткәргән грантта җиңү яулап, Казан федераль университетының журналистика факультетына укырга керә. Минем исемем Талия Төхвәтуллина. Мин Казан федераль университетында журналистика юнәлеше буенча укыйм. Һәм безнең янда тагын бер кыз булырга тиеш. Аның исеме Зөлфия Хәсәнова. Ул шулай ук журналистика факультетында укый. Һәм быел без менә шундый кичкенә составта документаль кино төшердек. Һәм ул документаль кино белән халыкара бәйгеләрдә катнаштык. Лейла балачактан ук фотога төшерү белән мавыгып үсә. Киләчәк тормышын әлеге һөнәр белән бәйләргә теләгән кызына хыялы Казан дәүләт мәдәният институтына алып килә. Ул кино операторы булырга укый. Мин Зайнуллина Лейла, Казан дәүләт мәдәният институтында кинооператорга укып чыктым 5 ел. Кызлар төшергән "Юк" дип аталган фильмда Лейланың диплом эше. Быел узган ел булышыга инде Лейла университетны тәмамлаганда аңа диплом эшен төшерергә кирәк иде һәм ул безне булышырга чакырды. Без бик зак тема турында уйладык һәм безнең иң глобаль максат иде инде менә Лейланың дипломын төшерергә. Һәм шул максат белән төшердек. Кино төшерү җиңел эш түгел. Лейла да ярдәм сорап дуслары Талия белән Зөлфиягә мөрәҗәгать итә. Зөлфия фильмның идеясын тәкъдим итсә, Талия режиссер, ә Лейла оператор эшен башкара. Киргизиядә бик күп яхшы әйбер булды, ләкин нәкъ әлеге мизгел минем исемдә калды. Без утрабыз, хәзер показ башланырга тиеш. Кешеләр керә кинотеатрга һәм бер заманда урын калмый. Ләкин кешеләр барыбер керә, алар алга идәнгә утыралар берничә рәт тезелешеп. Алар утыралар баскычларга, алар артта басалар һәм шул кадәр күп кеше безнең киноны карый һәм ахырдан әле безгә бик күп төрле сораулар бар иде һәм нәрсә кызык әлеге фильмда Лейла режиссер-постановщик, мин режиссер, Лейла оператор да һәм бөтен якка карата сораулар булды. Теге как вы выстроили этот кадр дип. Как вы добились двойной экспозиции? Этим что вы хотели сказать? Һәм ул шундый рәхәт үзенең киноң турында шул кадәр сораулар ишетү. Чөнки сораулар бар икән, димәк кино кызыклы. Фильмның төп герое Илсияр. Ул үзенең тормышы турында, үзе очрашкан проблемалар турында сөйли. Илсияр күп еллар балага уза алмый һәм шул сәбәпле җәмгыятьнең үзен кабул итә алмавы белән очраша. Хәзерге безнең максат ул YouTube'ка чыгу. Үзе безнең YouTube канал ясау. Без ул YouTube каналны инде ул идеяны әллә берничә айлар инде йөртәбез. Алла берсә январьларда
аны башкарырбыз дип уйлыйбыз. Юк дигән киноны безнең YouTube каналда карап булачак. Ссылкаларны тоже сезгә бирербез. Һәм сез карап үзегезнең фикерегезне Безгә җиткерсәгез, җиткерсәгез, безгә бик файдалы булыр.